Sağlarmısız hürmetlerimiz, barımızda özünün seletine, bilimine turu kilirday iş bilen şıgıllense gidim. Günler yozga oşkan sayın çıkarılış sınıf okuşuları imtihanlar turunda nindi hüner iyesi bulurga gümmen hıyalları turunda indi fikir alışalar. Her hünerinin öz ustası buluğu bik mühim. İsənmisiz ғазиз milletteşlerimiz. Hüner soylау bik ciddi hem cevaplı adım. Ул қызықлы да, абруйлы да, көңілге ятышлы да булырга тиеш. Zaman үзгәрә бара сайын яңа һөнәрләр таләп ителә. Яраткан эшең булуы чыннан да зур бәхет. Бу бәхет беребезне дә шикләтеп узмасын. Biz de бәхетле. Чөнки иҗат төркемебез белән biz Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шымсуарова эшебезгә яратып йөрибез дип өметләнәбез. Тау шаңылары һәм сноубордны біз біләбіз. Сноукайтингны ишеткән юк иде әле. Кайдан ул килгән, ничек анарда йөрергә? Безнең сюжетны карагыз. Сез дә белерсез. Biz şuşa көйләрне төрле авыллардан җыйдык. Һәм дә инде шушы көйләрне барлап, шушы китапны шушы кешегә, халыкка җиткерергә теләдек. Bir kitap onun kişini bәхетле итә икән. Шуңа күрә без Аяз белән бүген китапханәгә килдек. Bu сихри нәшриятның иң олы, иң йөрәге дип әйтелгәнде. Быелгы кыш та соңгы сәгатьләрен саный. Көннәр озыная, ләкин бу әле яз килде дигән сүз түгел. Февраль алдакчы ай. Бер көнне кояш кыздыра, төнен ай балкый. Икенче көнне кытышкыч буран башланырга мөмкин. Кыш яз белән көрәшен дәвам итә. Дилбегәсен тапшырырга бер дә ашыкмый. Шулай да февраль язның күршесе. Яз сулышы көннән көн ныграк сизелә. Күңелдән ниндидер гади сүз белән генә аңлатып булмаслык талпыну, дәрт сизелә. Бар табигать түземсезләнеп, яз гали җанапларын көтә. Рахат та соң җилләрне куа-куа чаңгы шулары. Бер генә мизгелне дә әрәм итәсе килми. 3 ай буе туймадыңмы әле диярсез? Сез ничектер? Әмма мин юк. Күз алдына китереп карагыз әле, менә бу ак карны дөньяда яшәүчеләрнең күбесенең күргәне юк. Чаңгы шуу турында әйтәсе дә юк инде. Календар буенча кыш айлары булса да, күп кенә илләр кышның төп атрибуты кар белән мактана алмый кызганычка каршы. Азияның төньяк-көнчыгышында урнашкан Филиппин дәүләте. Ул үзенең тропик урманнары, затлы пляжлары белән туристларны җәлеп итә. Нинди кыш инде ул, рәхәтләнеп бер ятып карда да уйнамагач. Ә менә үзәк Америкадагы Панама дәүләтендә җаен тапканнар. Ясалма кар җитештерүче машина уйлап чыгарганнар. Күрдегезме, кемнәрдер ясалма карга да риза. Ә сез булганының кадерен белмисез. Бездә нинди матур, яхшы кыш икән исбатлар өчен мин сезгә тагын берничә илне мисалга китерәм. Буларында инде кыш бөтенләй тамамланмый. Күз алдына китерегез әле, сез ел әйләнәсендә чаңгы шуасыз. Менә бу вакытны инде аңлыйм, кыш бераз ялыктырды дип әйтергә була. Мәсәлән, Гренландия бик салкын ил, аның күп өлеше боз белән капланган. Кояш нурлары да бик аз үтеп керә. Хәтта календар буенча җәй булганда да 7 градустан да артыгын җылытмый. Бер сүз белән әйткәндә, монда кыш тамамланмый. Дөньядагы иң салкын илләр исеменә Америка Кушма Штатлары да керә. Ничек инде Техас чүлләре һәм Флорида пляжлары булган илдә салкын булсын диярсез. Әмма бу чыннан да шулай. Аляска штатында температура -62 градуска кадәр төшә. Һәм ел әйләнәсендә салкын һава шартлары саклана. Әмма бу салкын илләрдә яшәүнең бер өстенлеге бар, мондагы халык озын гомерле. Ә бу кышны яратыр өчен тагын бер сәбәп. Ярар, мин юлымны дәвам итим, әле ки җиткәнче тимер аякта һәм чанада да шуып өлгерәсем бар. Сез дә өйдә утырмагыз.
Кышлы су ағымы урғылып асқа ымтыла. Тамшылар ташқа бәріліп, ғажайып тауыш барлыққа келе. Шул вақыт бар дөньяны ынтасың. Шарлауықның тауышы қылақ түбінде ұзақ яңғырый. Аның тауышын бір ишетсәң, мәңгілікке хәтердә қала. Мындай мағжизаны көрер үшін бейк Ирақ барыға да керекмей, бұл матурлықны Саратов өлкәсе Олы Иргиз елғасында да көрерге мүмкін. Саратов өлкәсендә яшәүчеләр зур Иргиз елгасын буып торучы бияне шарлавык яисә баскычлар дип атый. Җәй һәм яз көннәрендә монда ял итәргә су кыйнарга теләүчеләрнең исәбе саны юк. Ә кышларын бирегә сафлык һәм гүзәллек эзләп киләләр. Гиннеслар китабына Европаның иң бормалы елгасы буларак кергән зур Иргиз моннан ерак түгел Иделгә килеп кушыла. Ул Самара, Оренбург өлкәләре чигендә үк башланып, Саратов басу далалары буйлап 460 чакрым юл үтә. Турыдан үлчәсәң, әлеге ара нибары 150 чакрым булыр иде. Коры дала табигатында Иргиз нигездә куар сулары белән туена. Шунлыктан җәен кайбер урыннарда кибәргә дә мөмкин. Су запасын көйләп тору өчен сусаклагычлар төзелгән. Иң зурларының берсе Сулак. Аның аша сугару каналы да үтә. Әлеге бия елганы сусаклагычтан аерып тора. Сулак сүзе зур Иргизгә кушылучы кичкенә генә елга исеменнән алынган. Сулы, сазлыклы дигән мәгънәне аңлатучы төрки атама борынгы күчмә халыклардан ук килгән дип санала. Иргиз елгасы Әхмәт ибн Фатланның язмаларында да телгә алына. Аның исеме турында төрле фикерләр яши. Безнең эрага кадәр бу җирләрдә яшәгән Сармат ханының кызы хөрмәтенә аталган дигән фараз, шулай ук ир-кыз сүзләреннән ясалган дигәне дә бар. Гасырлар, мең еллыклар буе тыныч кына аккан елга бу урында шаулап торучы ташкынга әверелә. Шулай бия су саклагычтагы су күләмен кили. Артыгы баскычтан баскычка күчеп тынычлана һәм юлын алга таба дәвам итә. Әлеге урынның тагын бер гаҗәеп ягы бар. Табигатьнең гүзәллеге, кышның иксез-чиксез аклыгы, суның бер туктаусыз шаулавы баштагы уйларны бик тиз хәзерге мизгелгә кайтара. Хисләрне тынычландыра, күңелне сафландыра. Шуңа да кышын да биредән кеше üzülми. Һәр якның ниндидер үзенчәлеге булмый калмый. Арча ягы исә элек-электән чана арба ясаучылары белән дан тоткан. Пышалым чаналары Казан артының бер бренды. Югары Пышалымның шакы-шыкы Пышалым дип халык кушкан атамасы да юкка түгел. Бу авылның ир балалары кулына кашык тотканчы башта чүкеш тотарга өйрәнә дип шаярталар. Иш Пышалым арасы деген жырғана да литра. 2004 елда Татарстанның халық жыршысы Рүстәм Закиров Пышалым шаналары жыр фестивалін уйлап шығармаса, әлігі һөнәр шулай керексіз болып қалырда иде, мұғайын. Жырның шаналарға не қатнашы бар дейерсіз? Жыр Пышалым турында. Бәйге өзі де шушында уза. Ничегінде шаналарсыз болсын? Пышалым шанасыла, жәйләр жетсе арбасын, шарлап үтсәң сизілмейді, үш Пышалым арасын. Жырларда жырланган Пышалым шаналарын биредә ясыйлар инде. Арча районының Югары Пышалым авылында. Монда гомер-гомергә шана арба ясарга хирис булганнар. Әби-бабайлар традициясеннән бөтенләй колак кагуыбыз ихтимал дип, җырчы Рөстәм Закиров Пышалым шаналары бәйгесен оештырган иде. Сюжетыбызның геройлары шана ясау осталары булып китүенә дә нәкъ менә шушы фестиваль гаепле була. Фестиваль өчен беренче шананы Равил абый Галәветдинов ясый. Без әнә шул кичкенәдән әти шана арба ясагач, без шуның арасында уйнап, үсеп, күреп, бөтен нәрсәне өйрәнеп калып менә шушындай хезмәткә кирип киттек. Ул безгә күңелебезнең халәтенә якын нәрсәләр инде. Икенче елны бу эшкә туганы Рәдиф Нигъмәтуллин да кушыла. Үзем кичкенәрәк вакытта ук ясап карарга бер хыялда бар ия. Ни өчен дигәндә минем ике якта да мәрхүмнәр инде хәзер Гатауллин Хөрмәтулла абый белән Гатауллин Сагыйсан абыйлар икесе дә балтасталары, шаналар, арбалар ясыйлар инде. Аларга кызыгып карап торайым. Кичкенәдән кирип, аларның ничек эшләгәннәрен. Тора бара бу һөнәрне өченче туганнары Фаил Шәрәфиев та үзләштерә. Нәкъ менә аның остаханәсендә әлеге эш белән якынрак таныштык. Мин моның менә шул армиядан кайткач шөгыльләнә башладым инде. Башта армиядан кайтканнан соң лесхозда бер урман кисеп алдык, шул лесхозга кирип инде. Агач кискәндә бер имән кисә, имән агачы чыкты, шуны алып İyip qarısı kilindi. Ondan ana көршемінде müdәрис абый бар, biz менә артактан атырайын ул һәм тоже мәрхүм инде, ул тоже әтиләре шул
арба шана ясадылар, үзері ясады ол. Шундан сұрап, неше керек екен ол, сонда мен қалуын беріп шығарды оларын. Бүге тұрған өзінің, сол табанды ие тұрған. Сонда мен ансыңына шуай есің әліп көрсетті дәгін, пішіруін, мәрхум әне, мен бабаларын шулай пішірәйі деп, олар тәті yok şimdi. Қазаны сізіне тізіп, бабайларын шулай бішмәтлер бұлан қаплап пішірелер ян деп, мен шулай пішіріп, бүгіп қарадым да, мен шундан кіріп кеттім мен ясарға. Шаналарны ясағанда бүрік вақытны 10-шарны, 20-шарны ясылар екен. Материалларын 1 ел алдан әзірләп қоябыз. Бір күнде шәнілі тұрған іш түгіл бұды Рәдиф абый. Ең бірінші болып, шул табанын әзірлері керегінде. Табанын башта ярасың, 1-2 отна тұтасың, әзірек пішә деп әйтегенде, әлігі бұрынғылар әйтмішлей, бұғаш пішәрге тиеш. Әмеді шундан парда, өзінің специальный орны бар енді, шул бүге тұрған, парда бүгем. Hem ol şabaklar bile bana şuşula elektirilip koyulayındı. Elektirip koyula, özü vakıtı yetkeş, özünün vakıtın şundan bile bula ülgürgenin mana bu şabaklar bu şey. Hem yine mana bu kiri tağında bügülü bırak kola. Bularga üstep olғы ham ortqa tirekler, orqa tiregiş, kanatlar, aratalar ham şananın tübü әзірләнәм. Рәдиф Нигъматуллинның төп эше газ оешмасында. Моннан тыш югары Пышалым авылының имам хатибы да ул. Без аны нәкъ менә авылның мәчет янында очраттык. Сүз уңаеннан әлеге күз явын алырлык матур мәчетнең манарасын Равил абый Галәветдинов ясаган. Авылым дигән сүздән исем алган Пышалым. Үзебезнең исән вакытта шушы үзебезнең авылга шушындай матур мәчет манаралары эшли алсак ярар дигәнек, менә Худайның амин дигән сәгатенә туры килеп, без шулай матур итеп шушы авылыбызның мәчетенә матур итеп манара эшләдек. Ул манаралар инде минем беренче манара гына түгел инде, менә хәзер әле быел тагын берне күрше авылга утыртып кайттым, 19-нчы мәчет манарасы булды. Менә шундый алтын куллы осталары булган һөнәрле авыл ул, югары Пышалым. Манзара тапшыруы өчен Арча районыннан Лилия Гыйззатуллина, Андрей Мохов. 27 февральдә халыкара ак аюлар көне билгеләп үтелә. Алар үзләре Арктикада, Төньяк полюста яшиләр. Иң ире йырткыч җанварлар исемлегендә саналалар. Гәүдә озынлыклары 3 метрга якын, авырлыклары 800 килограммга җитә. Ә гомер озынлыклары 25-30 ел диләр. Ни хикмәт, телләре зәңгәр төстә була икән. Иң кызыгы алар су эчмиләр. Бары тик диңгез хайваннарын аулаганда гына су йотып алалар икән. Дөньяда булган тагын да кызыклырак мәгълүмат белән хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова уртаклашачак. Пискент авылында яшәүче Дилмурод Жабборов 25 ел дәвамында радиотехникасы ремонтлый. Аның куллары тумыштан зәгыйф, шулай да үз эшенең остасы ул. Укучылары белән дә тәҗрибә уртаклаша. Отвертка, эритеп ябыштыру җайланмасы яки пинцетны ул авызы белән тота. Дилмурод сүзләренчә, иләрендәге телевизор сафтан еш чыкканга, ул техника ремонтлау белән кызыксына башлаган. Яшь чакта мин эшли алмый идем. Һөнәрем булмагач бик күңелсез иде. Шул чакта иске телевизорда атна сайын ватылып торды. Осталар килеп төзәткән чакта мин аларны күзәтә идем. Шуннан кызыксыну барлыкка килде. Паяльник сатып алдым, аның белән эшләргә өйрәндем. Төрле техниканы ремонтка алдым. Туганнарым, әтием дә беренче вакытта минем ниятнең җитдилегенә ышанмады. Берничә әйберне яраксызга да чыгардым, ләкин яраткан шөгылемне ташламадым. Аның бу өлкәдә махсус белеме юк, үзлектән өйрәнеп, кирәкле мәгълүматны интернеттан эзләп табып үзләштергән. Хәзер останың 5 укучысы бар, аның һөнәрен бик теләп өйрәнәләр. Боливияның Арура шәһәрендә узган оркестрлар фестивалендә 5000 музыкант катнашкан. Биредә Боливияның милли көйләре башкарылган. Катнашучылар арасында балалар да булган. Төньяк Америкада Арура карнавалы төп фестивальләрнең берсе. Бәйрәм 3 көн 3 төн буена дәвам итә. Шунлыктан күрше илләрдән 20 меңнән артык музыкант, биюче һәм тамашачылар әлеге бәйрәмгә җыела. 2001 елдан карнавал ЮНЕСКОның рухи мирасы шедеврлары исемлегенә кертелгән. Китапның үзенә генә хас тәме һәм исе бар. Яңа гына типографиядан чыккан, бу явы кибеп тә өлгермәгән китапның исе белән бәлки сез таныштырда. Типографиядә басылып чыккан беренче татар китабына 410 ел. Ауропада китап бастыру 15-нче гасыр уртасында барлыкка килә.
Китап белән ерак китеп булмый. Хәзер интернет заманы диярсез. Алай түгел шул. Китап уйланырга мәҗбүр итә. Фантазияны да үстерә, хисләрне аңларга булыша. Китап безнең кулга килеп җиткәнче бик күп кеше хезмәт куя. Киләсе сюжетны карап, типографиягә сәяхәткә чакырып калабыз. Мин сезне китап туатырган куышка нәшриятның үзәгенә алып кергә исәп бар. Монда тарихның бір пульсы, монда безнең бабалар үткән эзләребез. Менә карагыз шушындай картиналарны. Бу уникальный бу нәшрият дип әйтик. Нигә дигәндә, монда китап кына тумый, монда фолиантлар туа. Менә мен инде монда килдем үземнең кул язманы. Кул язманы алып келемдә, һәм шушы макет ясаучы янына барам. Үстән төшердек макетны монда аска. Бу сихри нәшриятның иң олы, иң йөрәге дип әйтегендә. Иң олы ответственный участогы. Менә монда безнең макет төшеп китшәдә, шушыннан менә килеп чыга. Шушы макет булып әверелә. Менә безнең китапның макеты менә монда. Бу листны алып барабыз. Ул китә инде конвейер буенча, үзенең тәртибе буенча китә цехка дигәндә сборкага. Без килеп чыктык, хәзер инде офсетный цех дип аталамыз. Монда инде китапның теге планы, проекты дигән әйбер шушындай нигә пластинага бит инде ябыштырдык, килеп чыкты. Монда кагазны куябыз. Кагаз мелоновый. Монда кагаз әзерләнә. Без монда куябыз. Шушы заряжать итәбез монда бу пластина. Безнең макетның пластинасын. Һәм шушында инде ул әйләнеп чыгада, һәм китә дигәндә, менә бу була инде менә китапның төрле төштә тушы, иштәге дәфтәрләре китә теге цехка. Бу цехның исеме листоподбор дип атала. То есть кагазларның дәфтәр битләренең менә монда битләрне печатать итәләр инде. Менә һәммәсенең үзенең эше бар. Шул берсе кисеп бара, берсе әзерләп бара. Һәм шушыннан килеп чыга дигәндә теге станокка без барабыз. Ул станокта уже дәфтәр ясала. Менә шушы инде теге безнең чыгарган дәфтәр дип әйтәбез, дәфтәр ясалып килеп чыга шушы станокта. Битләрдән шушы дәфтәр килеп чыгада, бу дәфтәрләрдән аннан соң инде аларны җыештырып, клеить итәргә, һәм инде формага китерергә дигән адымнар ана шушы стенд кырыендагы утыручы апалар, сеңелләр ясый торган бу станоклар шунда барабыз. Менә бу чыккан дәфтәрләрне, баягы станоктан чыккан дәфтәрләрне, менә шушында безнең бу сеңелләр шушы станоклар белән клеить итәләр. Төрле рәвештә, төрле размерда, һәм инде әле бу эштәлеге генә. Бу бер атнашында әзер була, моны инде тотып укырга һәм колыңа алырга була. Менә инде шушы остановкада, шушы тукталышта нәрсә әйтәсем килә. Бу китапларның инде шушы азаккы этабы булды. Без колга алдык шушы тудырган, нәшрият тудырган бу балабыз, рухи балабыз. Китапхана ул һәрберебез өчен тудырылган өстәл. Анда һәркем үзенә кирәкле азыкны таба ала дип язган бик акыл иясе Аристотель. Бу сүзләр белән тулысынча килешәбез. Китапханәдә тарихыбызның үткәнендә, бүгенгесендә, хәтта киләчәгендә табарга була. Килеп кергәч тә анда тудырылган җылы мөхит, чисталык, уку залы үзенә җәлеп итә. Китапханәче
Her bir kilgen kişini yılmayıp qarşı ala, mülayim sileşe, kеңешләрен берге тырыша. Kitapxanelerge yışırak yürsägiz, үзегез için яңа sihri dünya aşarsız. Hem şul sihri dünyаны bik kadirlep saklarga kereginde unutmağız. Inıсын tərbiyəli bularga öyrətүче Zeynep bugün onu sirli kitap dünyasına alıp geldi. Bir kitap ул мең кешене бәхетле итә икән. Шуңа күрә без Аяз белән бүген китапханәгә килдек. Без китаплар укыганда бик күп мәгълүматлар беләбез. Биредә үзеңне тыныч кына тотарга кирәк. Шагырга, сикергә ярамый. Аяз, син бүген үзеңне тәртипле тотачаксыңмы? Әйе. Kitaplarının türlülüğünden Аяз югалып калды. Аяз, бик кызыклы китап таптым ахыры. Ләкин аны монда утырып уку бик үк матур күренеш түгел. Һәр бер китапханәнең үз уку залы бар. Анда тыныч кына кирип утырасың да һәм китапны укыйсың, аңладыңмы? Әйе. Kitapxanadan kitaplarını иге алып кайтып та, шунда утырып укырга да мөмкин. Ләкин аларны бозарга, бикләргә, кыскасы, зыян саларга ярамый. Аяз бу кагыйдә белән таныш түгел ахырсы. Аяз, мин сиңа күпме тапкыр әйткәнем бар инде. Китапларда рәсем ясарга ярамый. Менә мәсәлән, син рәсем ясасаң, икенче малай да китапта рәсем ясаса, китапны укырлыгы да калмый бит инде. Бүтән булай эшләмә. Ярар. Kitapxanada чабарга, telefonda уйнарга, бәхәсләшергә һәм хәтта кычкырып сөйләшергә дә ярамый. Аяз китап дөньясына чумып, бер юлы бар әкиятләрен дә укып бетерергә уйлады ахыры. Ләкин китапханадан иге берничә китапны гына алып кайтырга ярый һәм 2 атнадан аларны кайтарырга кирәк. Бу хакта яхшы белгән апасы үз киңәшләрен бирә. Аяз, тукта, син китапны иге алып кайтырга булгансың икән, димәк аны берәр савытка яисә пакетка тыгырга кирәк. Китабың гел пөхтә булырга тиеш. Аны пычратма, аңладыңмы? Балалар тәртипле булырга яши-яши иренә. Шаян ТВ каналы бу очракта да ярдәмгә килә. Күңелле тапшырулар, мультфильмнар балаларны акыллы, тәрбияле булырга өйрәтә. Тукайда бит хәтта мин кулыма китап алам дип язып калдырган. Тапшырын дәвам идик. Моң шишмәсе шагыйрь хәтта йолдызлар белән дә сөйләшергә сәләтле. Космик фикер йөртә белүче галәм баласы ул. Шул ук вакытта җирнең бөтен гүзәллеген аңлаучы да, ишетүче дә, киң карашлы җир кешесе дә ул. Кышкы төш дип исемләнгән ихлас хисләрне чагылдырган кичәне күз алыйк. Монда яшь шагыйрьләр белән өлкән буын шагыйрьләре шигырь телендә аралаша. Озак еллар дәвам иткән иҗат дәврендә үз йөрәгеннән, үз тәҗрибәләре аша сөзелеп чыккан уй-фикерләре, үз сораулары, җаваплары, эзләнүләре, табышлары, күңелнең балкып киткән чакларында ашыга-ашыга язып куйган хис кичерешләре яңгырый. Кайтыгыз кыш үскән гөлләр, bir катлы өметләрен. Хәтердә калырлык булды бу кичә. Шынлап та кышкы бер әкияти төш сыман. Казаныма ява кырлар алгысынып, күңелләрдә нигә булай ак моңсулык. Син мине бу кышны төшеңдә күрәсең. Ни бар? Ушлам, әрәмисе бәлки. Я булмаса, учларымны кисеп, кылыч үлән салган бер тамгам. Кичәдә төрле буын шагыйрьләре кара-каршы чыгып шигырь укыды. Бу ике буынның сөйләшүе, аралашуы иде. Әмма төп максат Рәдиф Гаташ, Марсель Галиев кебек шагыйрьләребезне сәхнәгә чыгарып, ялкынланып, үз әсәрләрен халыкка җиткерүләре булды. Һәр атылган йолдыз бездән хатирә. Матур кышкы әкият булып әйтергә. Алдырык яңа йөрәкләр хәтеренә. Тагы шын әкият бу. Хәтерлә. Кан кайный, кымыр җишүләрлек, яшеллек, яп-яшьме, үләннең чыкларын иелеп үбәрлек. Яратып үләрлек. Тик менә парадокс тоттылык беләндә. Яшәргә курыккан бәндәләр шул кадәр куркалар үләргә. Сине сагынып йөрим мин, тик сине
Кичәдә катнашкан шагыйрьләрнең җырлары да яңгырады. Күбесенең ки авторы Эльмир Низамов. Мин галәм иркенә сыя алмый йөдәгән җырымны, җанымны кайларга яшерим. Кара җир куенына тамарга талпынган, көмеш су йолдызның кап-кайнар яше мин. Бу буш дала, унда басыр бергә сыя ала. Сәрләнеп исә тагын дала җире. Тел калдымы? Илме? Бу кичә безнең шигъриятебезнең шундый көчле булуына тагын бер дәлил иде. Бер караганда гап-гади шигырь кичәсе. Әмма сүзнең көче халыкны бергә туплый ала икән. Тамашачының да сагынганы сизелде. Шәрек клубының кичерәк кенә залы шыгрым тулы иде. Атларымны кирәк сугарырга, кыя янындагы син ялгыз кыз, миңа көмеш җиләкләреңне сүз. Тамап калсын алар кар өстендә, тулпарларым кушысыннар көнгә, йолдызларга кадәр сибелсен кар. Ах, бу кышкы юллар, кышкы юллар. Гөлләрне үтү дөнья көтү, узмышлар юк бәлки язмыштан. Узар булып барган, күккә баган, чыгуын җилләр табышкан. Кыш үзе дә кайчак ятсын. Кабатланырмы икән бу кичә диясе килә Мөдәррис аганың сүзләрен искә төшереп. Зуррак залда да уздырасы иде бу кичәне. Әмма мондагы атмосфераны кабатлап булырмы икән? Әмма кабат булса, мондый шагыйрьләр, мондый җырлар белән ул барыбер кабатланмас булачак. Төнге буран уйный урамнарда, бүре исе килә бураннардан, өне ерак кара урманнарда, бер сулкылдау килә узганнардан. Бүген халыкара оптимист көне. Бу бәйрәм турында ишеткәнегез бар микән? Бу көн дәүләт бәйрәмнәре исемлегенә кертелми. Әгәр дә сезнең соңгы вакытта кәефегез начар икән, бу бәйрәм моңсулыкка каршы көрәш игълан итәргә бик яхшы сәбәп. Оптимист кешеләр тормышны матуррак һәм яктырак итәргә тырышалар. Шундыйларның берсе безнең кунагыбыз психолог, гештальт терапевт Гүзәл Хисмәтуллина. Гүзәл ханым, саумсыз, хуш килдегез. Исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Менә стакан, аның яртысына гына су салынган, ул ничек була, яртылаш тулымы яки яртылаш бушмы? Бу сорауга җавапны бөтен кеше белә инде. Оптимистлар өчен ул яртылаш тулы, пессимистлар өчен яртылаш буш, шулай бит. Бу ачыклау өчен шушы да җитәме? Кешенең оптимист һәм пессимист икәнен белү өчен. Шушы сорауны бирүдә җитәме? Миңа калса, кеше үзенең гомерендә төрле халәттә булырга мөмкин, шулай бит. Ул кай вакытта оптимист буларак стаканны тулы итеп күрергә мөмкин, ә кай вакытта инде яртылаш буш итеп тә күрергә мөмкин. Бу кешенең менә хәзер тормышында нинди вакыйгалар бар, ул нинди халәттә, менә булар барысы да бәйле дип уйлыйм мин. Тәҗрибәгез белән уртаклашыгыз әле. Менә гомумән кешеләр белән сез шул җылы мөнәсәбәтне ничек саклыйсыз? Уртак телне ничек табасыз? Аның берниндидер юлы бармы соң? Алар сезгә килеп, ачылып, бүтән серләрен хәтта сөйлиләр. Әлбәттә, моның менә шулай эшләсәгез, шулай була дигән монда җавап булырга мөмкин дә түгел. Шулай бит, чөнки психолог профессиясе, ул психолог һөнәре, ул бик үзенчәлекле. Ул һәр даим үз өстендә эшләүне таләп итә. Без психологлар үзебез белән эшлибез, үзебезнең шәхесебез белән эшлибез. Беренче чиратта кеше менә килеп, минем янга килеп, ул ачылсын өчен аңа ниндидер ышаныч тудырырга кирәк, шулай бит. Без инде менә мин күптән түгел генә әле француз гештальт институтын тамамладым, бик узак уку булды ул, һәм без инде үзебезнең һөнәребездә менә шушы Европа гештальт терапевтлары ассоциациясенең этик кодексына нигезләнеп эш итәбез. Бу кодексның беренче чираты кешенең нинди конфессияга, нинди милләткә, нинди һөнәргә, нинди кыйммәтләрендә булуына карамастан, аңа хөрмәт белән, ихтирам белән карау. Үзегез менә сүз каткач, гештальт терапевтында кем икәнен аңлатып үтегин. Гештальт терапевтлар, алар ул психологияның бер өлкәсе, ул бик яңа дип әйтеп булмый, Европада инде ул бик күптән бар. Аңа немец психологлары нигез салган. Бу инде кешегә бер төрле менә тулы образ итеп карау дигән сүз. Кешене аерым гына, гаиләсеннән аерып кына, ниндидер
тормыш вакыйгаларынан айырып кына аңа алайтып карап булмый. Чөнки без җәмгыятьтә яшибез һәм без бик күп әйберләр белән бәйле. Безнең тормышыбыз да, үзебезне тотышыбыз да, һәм без инде кешеләрнең нәрсә хис итүенә карап, аларның менә хәзерге булган ихтыяҗларын билгелибез һәм менә шушы ихтыяҗларны ничек тә булса канәгатьләндерү юлын эзлибез бергәләп. Димәк, сез һәр вакыт хәрәкәттә үзегезнең һөнәрегезне шулай камилләштерә барасыз. Әлбәттә, бу инде бик менә шушы һөнәрнең бер иң яхшы ягы дип әйтер идем мин. Мин һәр вакыт хәрәкәттә, мин һәр вакыт үз өстемдә эшлим, мин һәр вакыт үземнең ниндидер ихтыяҗларымны канәгатьләндерү өстендә эшләп торам. Һәм кешеләр белән эшләгәч, әлбәттә инде ансыда бер шей, бүгенге чиракта инде бу сез аны сер итеп сакларга да тиеш, ләкин без аерым кеше турында гына сорамыйбыз. Шуңа күрә мөмкиндер кызыксынырга, кешелек дөньясы нинди куркыныч астында гомумән менә кешеләр, алар бит инде аларның авырлыкларына, проблемаларына караганда ниндидер бер зур уртак картина ясап буладыр. Ул социаль авырлыклармы яки коммерция нигезендә булган кыенлыклармы күбрәк нәрсә борчый кешене? Бүгенге көндә мин шуны әйтер идем, ниндидер тотырыклылык булмау дип әйтер идем. Чөнки менә ул тотырыклылык гомумән дөнья күләмендә ул юк бүгенге көндә. Я җир тетри, я сугышлар башланып китә. Менә шул безнең көндәлек тормышыбызга да бик йогынты ясый дип әйтер идем мин. Кеше ниндидер менә стабильлеккә омтыла, ул әлбәттә гомере буена омтыла. Ул бит инде куркынычсызлык белән дә бәйле. Менә кешегә үзен куркынычсыз итеп тотарга кирәк. Аңа үзен ниндидер бер безопасность дибез инде, ул аңа мөхтаҗ. Бу бик мөһим әйбер. Һәм менә бу бүгенге көндә юк. Һәм инде ул коммерцияга да үзенең йогынтысын ясый. Һәр өлкәгә дә йогынты ясый. Мин менә бүгенге көндә күп әйберне шуның белән бәйлим. Димәк, сәламәт булып, кеше һәр вакыт үсештә булсын өчен, кешегә нинди шартлар тудырырга кирәк соң инде ул менә. Ничек ул һәр вакыт ял итеп кенә торырга тиешме кеше сәламәт булсын өчен? Әйе, без бу турында әйттек инде, ихтыяҗлар турында шулай бит. Америка психологы бар, Абрахам Маслоу дигән. Аның ихтыяҗлар пирамидасы дигән теориясе бар. Аны күп кеше белә инде. Теория потребностей дибез инде. Һәм менә шуның нигезендә иң беренчесе кешенең физиологик ихтыяҗлары канәгатьләндерелгән булырга тиеш. Ягъни аның тамагы тук, йокысы туйган булырга тиеш. Ул шуннан соң гына каядыр барып китап укыйсы килә, аның күргәзмәләргә йөрисе килә, музыка тыңлыйсы килә. Шулай бит, әгәр дә синең иң беренче рәттә тамак тук, өс бөтен булырга тиеш дин. Менә мин бу теория белән килешәм, чөнки бу чынлап та шулай. Аннан соң инде менә бу куркынычсызлык турында әйтеп киттек. Аннары принадлежность дигән әйбер бар. Миңа бик мөһим ниндидер я ул гаиләме, я милләтме, я динме. Миңа шуның вәкиле буларак мине кабул итүләре мөһим минем өчен. Мәсәлән, мин татар милләтеннән икән, татарлар мине чынлап та менә бу татар кызы дип кабул итүләрендә мин мөхтаҗ. Һәм моны инде без балалар белән эшләгәндә дә күрәбез. Гаилә әгъзасы буларак менә мин шушы гаиләгә, мәсәлән, шушы Ивановлар гаиләсенең әгъзасы мин, алар мине кабул итәләр, алар мине кире какмыйлар. Һәр даим менә бу да бер кешенең бер мөхтаҗ ихтыяҗы. Аннан соң кешенең хөрмәткә, мәхәббәткә ихтыяҗы бар, үз өстендә эшләүгә ихтыяҗы бар. Булар барысы да пирамида рәвешендә әйтелгән бу теориядә. Алар үз урыннарын алыштырып тора да мөмкин, ләкин нигезендә физиологик ихтыяҗлар тора. Siz psixolog буларак үзегездә психологларга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Сез үзегез йөрисезме? Әлбәттә, мин уку башыннан бирле, минем үземнең шәхси психологым бар. Безне гештальт терапевтларны шунсыз безгә сертификация бирмиләр. Без һәр даим үз өстебездә эшләргә тиеш. Һәм бу профессиядә мине ничектер менә шушы профессиядә калырга миңа ярдәм итә. Без үзебезнең коллегаларыбыз белән аралашабыз. Авыр очракларны без уртага салып сөйләшергә мөмкин. Әлбәттә, бу конфиденциаль рәвештә. Бу менә этик кодексның тагын бер пункты конфиденциальность. Әгәр дә кеше миңа килә икән, ул аның шушы конфиденциальностька хакы бар. Бу безнең арада булган сөйләшү шушында гына кала дигән сүз. Без безнең арада булган сөйләшүне бөтен дөньяга күрсәтәбез инде, ансы өчен ачыламас. Кунакка килгән өчен рәхмәт яусын, җиңел булмаган кызык эшегездә уңышлар теләп калабыз. Һәм күбрәк барлык кешелек дөньясы өчен дидер менә бер киңәш әйтегез әле. Шулай да.
Бу бик авыр инде, чынлап та, менә бөтен кешегә дә барыбер үзегезне менә аңлап, үзегезгә нәрсә кирәген белеп, шуның өстендә эшләсәгез, миңа калса тормышыгыз бәхетлерәк булыр. Чөнки гештальт терапевтларның төп нигезе ул осознанность. Мин нәрсәгә эшлим моны? Ни өчен мин менә бу җырны тыңлыйм хәзер? Ни өчен мин монда барам? Кеше эшләгән өченме? Кеше кушкан өченме? Әгәр я булмаса, бу минем үземнең ихтыяҗыммы? Менә шушыңа омтылсак барыбыз да, миңа калса бәхетле яшәрбез дип уйлыйм. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Татарстанда быелгы ел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы буларак игълан ителде. Татар халкы һәр вакыт үзенең йолаларына тугры булды, чөнки алар безгә бабаларыбыздан мирас булып калганнар. Үзебезнең йолаларыбызны, гореф-гадәт һәм бәйрәмнәребезне өйрәнү зур әһәмияткә ия. Халкыбызның үткәне халык авыз иҗаты үрнәкләрендә, аның археологик казылмаларында ачык күренә. Милләттәшләребезнең тормышында булган яңалыклар турында тулырак хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллина сөйләр. Ләйсән, рәхим ит. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Астана шәһәренең Дуслык йортында бөек татар шагыйре, Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең тууына 117 ел тулуга багышланган музыкаль әдәби кичә узган. Чарада шагыйрьне искә алып кына калмаганнар. Аның казах, татар, әрмән һәм башка телләрдә әсәрләре яңгыраган. Муса Җәлил шигырьләренә иҗат ителгән җырлар да кичәне бизәгән. Тулырак алдагы сюжетта. Кулыбызда безнең яна алифба. Менә монсы А, менә монсы Ба. Яхшы. Муса Җәлил исеме бөтен безгә дә яхшы таныш. Һәр татар кешесе балачактан аның шигырьләрен укып, батырлыгына сокланып үсә. Муса Җәлил үз иҗаты белән һәрберебезне әдәпле, ахлаклы, кешелекле, туган илгә тугрылыклы, халкыбызга кирәкле булырга өнди. Әлеге сыйфатлар аның шигырьләренә дә, шәхесенә дә хас. Шуңа күрә әти-әниләр, укытучылар, тәрбиячеләр балаларга аны үрнәк итеп куя. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда вовеки. Я слышал, плакали, как дети. Менә шундый чаралар бик кирәк. Бик кирәк яшь үсмерләрне тәрбияләргә. Тәрбия, менә шундый тәрбия бирсәк яшь үсмерләргә, ул безнең ватаныбызга, мин уйлыйм, бик горурлы кешеләр булып үсерләр. Бүгенге Муса Җәлилгә багышланган музыкаль әдәби кичә Астана шәһәрендә Каюм Насыри институты фәнни-мәгариф үзәге һәм Таң татар-башкорт үзәге тарафыннан оештырылган. Чараны уздыруда Казахстан халкының башкала ассамблеясы һәм Татарстан Республикасының Казахстан Республикасындагы тулы вәкаләтле вәкиллеге ярдәм итте. Сегодня провели прекрасное мероприятие, посвященное Муса Җәлилю. Муса Җәлилгә багышланган искиткеч матур кичә уздырдык. Ул татарның бөек улы, горурлыгы. Аның ялкынлы шигырьләре, үлемнән курыкмавы безне гаҗәпләндерә. Муса Җәлилнең шигырьләре күп телләргә тәрҗемә ителгән. Аның исемен халык горурлык хисе белән искә ала. Һәрбер буын аның батырлыгын хәтерендә саклый. Кичә кысаларында Муса Җәлилнең танылган әсәрләре генә түгел, бөек шагыйрь шигырьләренә язылган җырлар да яңгырады. Сагыну һәм сау бул минем чибәрлегем җырларны концертмейстер Дамир Солтанов һәм хормейстер Асел Ергарина җитәкчелегендә Таң татар-башкорт үзәгенең Дуслык халык ансамбле башкарды. Моннан тыш, бу кичәдә әлеге шигырьләргә музыка язган композитор Владимир Шевченко да бар иде. Ул аның тормышында һәм иҗатында Муса Җәлил нинди зур роль уйнавын турында сызыклады. Со слезами на глазах писал я. Тяжело. Но мне работа шла быстро, потому что... Мин күз яшьләрем белән яздым. Эш тиз барды, чөнки аның образы һәр вакыт минем күз алдымда торды. Муса Җәлилнең тормышы, аның язмышындагы вакыйгалар мине тетрәндерде. Ул кабатланмас мирас калдырган шәхес. Минем аның кызы Чулпанга рәхмәт әйтәсем килә, чөнки аның әтисе каһарман. Бүген татар халкының бөек улы истәлегенә шәһәрнең башка этномәдәни үзәкләре вәкилләре дә чыгыш ясады. Кичә татарлар өчен генә түгел, башка халыклар өчен дә зур бәйрәм. Мин кичкенә чагымда аның шигырен өйрәнгән идем. Мәктәптә аның язмышы турында укып белдек. Миңа үз туган телемдә аның шигырен уку бәхете насыйп булды. Шагыйрь иҗаты һәм батырлыгы белән таныш булган кешеләр аның истәлегенә багышланган китапларда язалар. Мәсәлән, бүген музыкаль әдәби кичә кысаларында Надия Габдрахманова 2
бөек татар язучысы Муса Жәлил һәм Габдулла Тукайга багышланган Ролан Сисенбаев китабын тәкъдир итте. Ролан Шакенович, он всем известный, выдающийся писатель, драматург, переводчик. Его Ролан Шакенович танылган язучы, драматург, тәрҗемәче. Аның бабасы Габдулла Тукай белән Муса Жәлил әсәрләрен яттан белгән. Сөйкле шагыйребез Муса Жәлилне халкыбыз бер вакытта онытмый, аның батырлыгына, иҗатына соклана. Шагыйрь ялкынлы, туган иленә турылыгын чагылдырган шигырьләр генә язып калмаган, ә шул шигырьләргә лаек булырлык итеп, гомерен фашистларга каршы көрәш утында яндырган. Каһарман шигырьләрнең гомере мәңгелек. Читтә яшәүче татарларның иң күбесе Үзбәкстанда яши. Һәр зур шәһәрдә татар мәдәни үзәге бар һәм алар барысы да актив эшчәнлек алып бара. Узган ел үзенең 30 еллыгын билгеләп үткән Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге татар теле мәдәниятен үстерүгә зур өлешен кертә. Хәбәрчебез үзәкнең эшчәнлеге белән танышып кайтты. Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге Үзбәкстанда иң актив һәм якты үзәкләрнең берсе. Бүгенге көндә үзәктә татар мәдәниятен һәм телен саклау, киләчәк буынга бу мирасны тапшыру буенча актив эш алып барыла. Үзәк әгъзалары зур мәдәни чаралар оештыралар. Алар арасында ак калфак җыешлары, концертлар, сабан туе, татар теле, кул эшләнмәләре, дәресләре дә бар. Безнең дәресләребездә без төрле китаплар белән танышабыз. Вот мин Казанда булдым, 8-нче съездның, аннан бик күп китаплар алып килдем. Менә шундый бик матур китап, бик кирәкле китап безнең дәресләребездә. Татар милли киемләр, калфаклар, ничек тегелә, выкройкалары, итекләре, читекләре. Бу беренчедән инде безнең татар милли киемләр аркалы без үзебезнең тарихны беләбез, танышабыз. Безнең арабыздан балалар да килә. Барлык укучылар да дәресләргә төрле юллар, төрле максат белән килә. Ләкин аларның барысында туган тел белән мәдәнияткә мәхәббәт һәм кызыксыну берләштерә. Менә Татарстанда еракта яшәүчеләргә татар теле әлбәттә кирәк. Ни өчен дисәгез, ул беләсезме, яшь вакытта ул бик сизелмәй. Ә менә хаклы ялга чыккач, аннан соң улыгая башлагач кеше барбер үзенең теленә тарта. Үзенең гореф-гадәтләрен күрәсе килә. Хәтта беләсезме, ул бит инде безнең телебездә бай, мирас, ул бит һәрбер халыкның үзенең мирасы бар. Үзенең теленең ниндидер матурлыгы бар. Безнең яшьләр «Достучись до каждого ветерана» дигән девиз белән чыгып, менә ничә ел шул сугышта катнашкан, тылда эшләгән ветераннарны тәбрикләп, яшьләр йөри, без аларга кушылып, барып, хәлләрен белеп, нитеп йөрибез. Оннан соң безнең яшьләр детдом балаларына бара елда. Онда да үзләре шунда акча җыштырып, әйберләр сатып алып, цирктан артистларны алып барып, импровизированный бәләкәй сабантуй оештырып, шулай итеп йөриләр. Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге әгъзалары татар телен, мәдәниятен үстерүгә үз өлешләрен кертәләр. Үзләренең тамырлары турында онытмыйча, милли гореф-гадәтләребезне тормышка кайтару өстендә эшлиләр. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Саулармысыз, хөрмәтләребез, җир йөзендә һәр кешенең бәхетле булырга хакы бар. Сәламәтлек, тынычлык булса, үз-үзең белән гармониядә яшәсәң, бөтен хыялларны да тормышка ашырып була. Гармониядә булу өчен, әлбәттә, яраткан эшең белән шөгыльләнү мөһим. Ягъни һөнәреңне үзең теләгән юнәлештән сайлап алу зарур. Әгәр карарың нык, теләгең көчле икән, һич шиксез максатка ирешүдә җитди каршылыклар булмаячак. Манзара тапшыруының дүшәмбе чыгарылышын дәвам итәбез. Тагын бер кат кайнар сәламлибез сезне, хөрмәтле милләттәшләребез. Әйтегезче миңа,
Қаралы, сен бит клипларда да бик яхшы төшеп жүрсең икән. Нигә аны әйтмисең? Әйдә, бергәләп карыйк җәмәгать. Риза. Qabat gitmegiz yırak illerde irkin demegiz tuğan il yemli suları demli sızalı batkan damları yemli Zəngər köklərdə qanat qağırlar, qanat qağırlar, tuqtab sayırarlar, tuğan ilikəyni alır sağınalar. Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәктә Мәлки керәшеннәре җырлары тупланган китапларының презентациясе булып узды. Басмаларда Мәлки һәм Кукмара керәшеннәренең музыкаль шигъри мәдәният үрнәкләре, йолаларының үзенчәлекләре турында мәгълүмат бирелгәнлеге мәгълүм. Гомумән, керәшен татарларының барлык башка милләтләрдән бер аерымлыгы бар. Алар һәрбер мәҗлестә нинди дә булса вакыйгада мәгънәсенә туры килә торган җырлар җырлыйлар. Казанда фольклор-этнографик экспедиция нәтиҗәләре буенча тупланган Кукмара һәм Мәлки керәшеннәре турында 2 җыентык дөнья күрде. Тәкъдир итү кичәсе Емельянов исемендәге мәдәни үзәктә узды. Ни өчен үзәк бу исемне йөртә икән? Яков Емельянов икенче төрле керәшеннәр аны җырчы Җәкәү дип йөртә. Керәшен мәдәниятын булдыру һәм ныгытуга зур өлеш керткән беренче керәшен шагыйре, мәгърифәтче ул.
Бу жыйынтык Кукмара керәшеннәре йыла мәдәниятының хәзерге вакыттагы үзенчәлекләрен кулашлаган. Шулай ук биредә календар йыла бәйрәмнәре, әлеге җирлектәге бүгенге көн күреш музыкаль шигъри традицияләренең ноталанган үрнәкләре дә урын алган. 2019 елда шушы китаплар чыгар алдыннан дип әйтик, бүгенге көндә без шушы көйләрне төрле авыллардан җыйдык һәм дә инде шушы көйләрне барлап, үзенең диплом өчен яздым һәм дә инде бүгенге көндә шушы китапны шушы кешегә, халыкка җиткерергә теләдек. Экспедиция барышында районның Паршур, Пчеловод, Село Шура, Танькино, Үрәсбаш барлыгы 5 авыл өйрәнелгән. Автор төзүче сүзләренчә, Кукмара керәшеннәре музыка сәнгатенең үзенчәлеге аның җанлылыгы һәм бай лирикасында. Хөрмәтле кунаклар арасында галим, педагог, музыкант Геннадий Макаров. Бүгенге көндә фольклор фәне белән күбрәк олы яшьтәгеләр шөгыльләнә. Инде яшьләр килгәндә ул бигрәк тә күңелле. Геннадий Михайлович күпкырлы шәхес, ул халык музыкасы аның этник тарихы белән кызыксына өйрәнә. Күп кенә иҗат коллективлары белән җитәкчелек итә, борынгы музыка уен кораллары һәм көйләрен яңарта. Керәшен җырларын гына түгел, бәйет һәм мөнәҗәтләрне дә матур итеп башкара. Керәшен җәмгыяте лидерларының берсе Кукмара районында тикшеренү эшләрен дәвам иттерергә кирәк ди. Татарстан районнарыннан килгән коллективларның чыгышлары әлеге җыентыкларда музыкаль иллюстрацияләр буларак кулланылган. Музыкаль чыгарылыш булгач, әлбәттә музыкаль булсын. Хәзер сез күрәчәк өзектән кунакка кем киләсен үзегез дә бик яхшы аңларсыз дип өметләнәм. Хыдай сиңа бирәм дисә, бирә икән ул. Сиңа ниләрнең кирәген белә икән ул. Мама, биргәндә ал, йоклама. Бәхет юк дигән булалар, булмый димәле. Аккан суга шилек тотсаң, толмый димәле. Мама, бәхет бар ул, йоклама. Шулай. Кунагыбызны каршы алабыз Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты, Татарстанның халык артисты Илдус Габдрахманов. Илдус абый, сәлам. Алейкум ассалам. Үзеңне бик сагынгансың ахырай. Тыйламыйча төшереп утырдың. Менә кайсы чор Илдус Габдрахмановны сагынасың, Илдус абый? Менә шушы үзектәнме, яки бала чактанмы, яки хәзергесенме? Алар миңа барысы да якын. Миңа монда ашарда теге 2 камера арасында минем сүрәтем, шуңа төшердем мин аны. Ярар, әле син яшерен батырын түгел, татар артистлары арасыннан иң күп Рәсәй күләмдәге киноларда төшүче артистта. Ул прорывларын алыйкмы, тигесен алыйкмы? Менә хәзер чыккан премьера әнә Маковецкийны кочаклап утыргансың. Хабенский, Чулпан Хаматовлар катнашкан кинода төшеп кайттың син. Былтырмы әле, узган елмы? Ул 21 елда төшерелде. Пандемия вакытында дип әйтгәндә. Белоруссиядә былтыр аның озвучкасы гына булды. Хәзер инде ул дөнья күрде. Хәзер менә 16 февральдән башланды аның премьерасы бөтен Рәсәй буенча һәм СНГ буенча кинотеатрларда. Һәрбер кинотеатрга барып карый аласыз. Үзегез барып күрдегезме соң әле? Фикерегез нинди? Мин барып карадым. Әлбәттә, минем анда шактый гына сәхнәләрне кискәннәр, чөнки фильмның күләме бик зур. Шуңа бөтен миңа режиссеры да аның Сергей Владимирович әйтте, Илдус, гафу ит, синең героический үлемеңне төшерә алмадык, чөнки материал бик күп, шуңа күрә сыймады диде. Үзең канәгатьме? Менә карадым дисең, үз эшеңне гомумән канәгатьлек хис туамы син яки нәрсә эшләдем инде дип карыйсыңмы? Юк, ул төрлечә аның бар канәгать
жерлерде бар, қанағатсыздық білдірген жерлерде, чөнки ул бетінде эш аны анда гел менә булай эшләсәм яхшырак булыр иде дип аннары соңыннан уйлыйсың, ләкин сен инде стоп кадр дип әйткәч, бетте анда эшли алмыйсың. Шуңа гел әзерләнергә кирәк 150%-ка. Менә күбрәк төшерү процессы шагандыр инде. Ничек булды? Әлбәттә, төшерү процессы бик шады. Менә шул процессның бер көнен генә тасвирлагыз әле. Анда бит инде бару, кайту, оештыру, яшәтү. Менә сине каршы алалар. Самолеттан билет сиңа алалар. Син самолеттан төшәсең. Минск аэропортында сине яш шибәр кыз каршы ала. Илдус әфәнде рәхим итегез сезнең таксига. Такси бара. Таксида радионы кабызса, тынычландырыгыз музыканы, актерга кымашаулыйсыз. Ул барга тиеш, әзерләнергә тиеш. Шуннан сине хастаханәгә урнаштыралар, үзеңә аерым бүлмә. Кунакханәгә идер инде. Кунакханәгә. Юк, Алла сакласын. Кунакханәгә урнаштыралар, үзеңә аерым бүлмә. Текстларны алдан биреп куялар, әзерләп куялар, син менә әзерләнергә тиеш анда. Иртән ничәдә ана сиңа игълан итәләр, ничәдә әзер булырга, мәсәлән, иртәнге съемка булса, сәгать 8-дән, 7-дән торып сине берәр джип көтеп тора. Я 2 кеше булса, микроавтобус зур гына. Шуның белән илтәләр. Аннан сиңа аерым теге вагончик махсус, аерым шунда синең фамилияң язылган. Рахманов дип ярар. Шунда керәсең, менә көтегез ки барасың, киемнәр киендерәләр, барасың, шуннан соң синнән сорыйлар, обедтан нәрсә ашыйсыз? Иштерле аш, иштерле ифтары, иштерле салат. Шуны кайсын сайлап аласың. Барып җитеп киенеп өлгергәнче инде обедта җитәдер инде. Юк инде анда әзерлән, әлбәттә анда бик шуның кадәрне организация оештыру бик югары дәрәҗәдә, бик күңелле. Мин үземне теге җәннәттә кебек хис иттем ул процесс менә дигән. Менә дигән процесста Илдус Габдрахманов кемне башкарды, нинди роль уйнады? Монда мин бу 42-нче елда барган реаль вакыйгалар Белоруссиядә партизаннар, мин татар партизаны Хабиров дигән партизанны уйныйм. Шул булган вакыйгалар буенча шушы Киселев партизан дигән, ул 300-дән артык еврейларны геттодан тылга алып бара, 1500 километр алар төнне урманнар буенча баралар. Төнне генә көндез баралар, чөнки фашистлар алар артыннан зәрлекли. Артыннан баралар. Шул еврейларны без инде затып бардык дигәндә була. Коткаручылар исемлегендә син уйнаган Хабиров партизанда булган демәк. Әйе. Аңлашылды. Сезнең текстыгыз урыс телендә булгандыр бит инде? Әйе, урысча, ләкин миңа Сергей Владимирович инде урысүләк үзе татар акценты белән сөйләшергә кушты. Махсус. Хәтта киноны караганда трас түгелдерәйме? Ну, конечно, чавашты. Илдус, бүген халыкара оптимистлар көне. Сез менә йыгылсагыз да турып баса торган кеше бит инде. Тормышта бу уйнап кына жүрөгөңме сине, яки син чыннан да оптимистме? Шуны беләс килгән иде безне. Әгәр дә оптимист булмасаң, нәрсәгә яшәргә? Нәрсә ярдәм итә? Нәрсә? Күңел төшенкелегенә бирелмәс. Тирә-яктагы кешеләрем ярдәм итә, эшем ярдәм итә, хатыным ярдәм итә, туганнарым ярдәм итә, дусларым ярдәм итә. Шул бездә ярдәм итәбез әле. Әлбәттә. Кайбер чакта. Әлбәттә, яшьләр ярдәм итә. Безнең театр гомумән дус һәм ул коллективта эшләү белән мин бик горурланам. Ярый, премьерың белән котлыйбыз, Илдус абый. Мондай зур эшләр киләчәктә дә күп булсын. Һәм Татарстан киносы да шул дәрәҗәгә үсеп җитә күрсен берүк. Хәзер инде тотынышып утырырга кирәктер, чөнки үзеңдә көтелмәгән сорау. Моңа кадәр төшкән прорыв киносында җаныңыз сибрим дигәч инде сине күбрәктән хитләделәрме, яки киресенчә танучылар күбәйдеме, Илдус абый? Әлеге сорауга җавапны, хөрмәтле тамашачылар, сез менә безнең социаль челтәрләрдә карый аласыз. Әлегә без кунагыбыз Татарстанның халык артисты, Камал театры актеры һәм иң күп Рәсәй киноларында эшләүче Илдус Габдрахманов белән саубуллашабыз. Илдус абый, рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, исән сау булыгыз.
исәнсез. Иң беренче актриса экранда матур күлмәктән чыгып, тамашачылар бу күлмәкне алырга теләгәннән бирле мода кинематограф белән тыгыз бәйләнештә. Әлеге йогынты төрле чорда төрлечә була. Кай вакыт нидә булса картина яңа трендны тудырса, кай вакыт киресенчә мода кино экранына эләгән. Ничек кенә булса да, алар инде 100 елдан артык тыгыз бәйләнештә. Бүген мин дә сәхифәдә мода белән бәйләнеше булган фильмнарны барларга булдым. Алар гардеробыгызны, стилегезне үзгәртүгә илһамландырырга мөмкин, ә бәлки модага карашыгызны да үзгәртер. Дьявол носит Прада. Мода турында сөйләгәндә иң беренче әлеге фильм искә төшә. Ул мода турында гына түгел, монда төп героиняның үзгәрешләрен күзәтү бик кызыклы. Аның тышкы кыяфәте, образлары үзгәрә. Фильмда супермодель Жизель Бунхен да катнаша. Мода өлкәсен төрле яклап ачучы Джия фильмы. Төп рольне Анджелина Джоли башкара. Фильм өчен барлыкта булган вакыйгаларга нигезләп төшерелә. 70нче еллар ахырында чыннан да Джия Каранджи дигән супермодель була. Ул мода өлкәсендә бик зур уңышларга ирешә, әмма язмышы аянычы тамамлана. Алдагы фильм «Шопоголик» дип атала. Матур, мавыктыргыч төсләргә бай фильм. Төп рольдә Айла Фишер. Модага, стильгә илһамланасыгыз килсә, бу фильм сезнең өчен. Коко Шанель турындагы фильмнар. Алар икәү. Беренчесе Коко до Шанель, икенчесе Коко Шанель. Беренчесендә төп рольне Одри Тату уйный. Монда Шанельнең әле легендар Коко Шанель булмаган вакыты сурәтләнә. Миңа калса, мода белән аз гына кызыксынган кеше дә бу фильмнарны карарга тиештер. Перья, корсеты, безвкусица. Все, что у меня есть, это мое искусство. Я поеду в Париж. Мода дөньясына чумасыгыз килсә, «Высокая мода прет-а-порте» дигән фильмны да игътибарсыз калдырмагыз. Ул югары мода атналыгы фонында узучы вакыйгалар турында. Марчелло Мастрояни, Софи Лорен, Джулия Робертс кебек йолдызларның уены беркемне дә битараф калдырмый. Картина Парижда узучы мода атналыгының буталчык, ялтыравык атмосферасын алып керә. Моның өчен фильмның режиссеры чын мода күрсәтүләрне дә куллана. Алдагы фильм «Месть от кутюр» дип атала. Тормышчан матур фильм. Төп рольне башкаручы Кейт Уинслет 50нче еллар модасы, күз явын алырлык күлмәкләр фильм чыннан да игътибарга лаек. Я слышала в субботу танцы. Это ничего не изменит. Смотри и учись, Герт. Смотри и учись. Я превращу тебя в самую шикарную девушку в клубе. «Завтрак у Тиффани» дигән фильмны карамаган кеше бик сирәктер. Төп рольдә Одри Хёбберн. Аның фильмдагы образларын дөнья күләм танылган дизайнер Юбер де Живанши тегән. Одри белән тагын бер фильмны искә алмыйча мөмкин түгел. Ул «Забавная мордашка» дип атала. Китап кибетендә сатучы булып эшләгән кыз гламур мода журналының йөзенә әйләнә. Голливудта бик күп фильмнар шундыйрак сюжетка корылган. Әмма нәкъ менә Одри Хёббернның уйнавы аны үзенчәлекле итә. Весна, ты влюблена. Повернись. Восхитительно. Бүгенге менә шулар кино модагамы, әллә мода кинога тәэсир итәме? Бу сорау ачык булып кала бирә. Ничек кенә булса да, бу фильмнардагы сюжетлар, образлар бик күп еллар безне илһамландырудан туктамый. Мин синең белән саубулашам, киләсе очрашуларга кадәр. Қонақханаға рәхмәт итегез. Бездә қонақта МВД каршында эшләп килүче оркестр солисты Рамил Фатхиев. Рамил, саумысыз, хуш килдегез. Сезне күрүебезгә бик шат, исәнмесез? Ни өчен фольклорны? Чөнки ул бит тынлы уен коралларынан алсак, популярлыгы буенча беренче урында да тормый. Анда саксофон корайларын әйтсәк, быргыларын алсак, ә монда нәкъ менә фольклорны. Сәбәбен аңлата аласызмы? Ну, кеше вакытта башта, конечно, теге әниләр музыка вирәсләр килгәннәр иде. Андары бирделәр мине, короче, дейтим инде. Баянга. Башта баянда уйнадым да 7 ел. Андары туйдырды. Туйдыру түгел, ничә әйтим. Укытучы бер дәрескә әзерлеп килмәгәч, укытучы
арты яққа суқты. Шөлде 7 ел ойнағаш сіз енді бойында да ебет ойнайсыздар? Yok не, қазір ойнаған yok енді анысы. И, ну, решил, короче, перейти в другую школу профессиональную. И анда енді директор мектебі айтты, вот бізде де волторны барды, унисыз келмеді дейінде армияда да пригодится деп енді. Келешекке де бұл сеңа әйбет юлама бола деп, бұл волторныға таба фикірін өзгерткен. Фикірін өзгертті да, ұқтушы білән заниматься еттік та 3 жыл, ұқтушы айтты, все де училища поступайтысын дейділер де, шо айттырып ғымлы кеттейін волторны білән. Хам неше ел енді оркестрда қызметтесіз? Бұл оркестрда 3 жыл. Ағыммен профессионал ішшәнлігізген неше ел? 2009-дан алып тұр енді. Высшее образованиедан соң 14-ші жылдан деп етейін. Волторныда нешек ир-атлар ғана көбірек өнеміз? Сіздің оркестрда қатын қызларда бар ма? Жоқ, біздің оркестрда мен бір өзім гіне. Бірден бір. Мүмкін мен бірінші таушын шығарып күсеттірген міне бізге? Бұла. Ол ауыр ма? Жоқ. Міне армияда да керегі шығар деп етті дейдігіз оқытушы қызының. Керегі шықты мысың армияда? Әйе. Срочная служба на Москвада оркестрда, Московский гарнизонный оркестрда қызметтім. Андары 3 жыл контракт бойынша Камчаткаға қызметтім оркестрда. Андары Қозанға байттым енді. Афәрин. Қазір мәне манзара сәхнесінде де қызмет етіп алырға тұры келер сізге. Біз әйні ойырымына яңғырауын көз алдына да кетір алмайдық. Шоңа көре әлігі мүмкіншілікні сіз бізге бөле кетерсіз. Жылатасың бір дәртлірек yok mu? Хыйсленіп тыңлығына башладық. Аңлап та бітірмедік, мүмкін болса. Sport bilen selametlik düşünceleri her şak yene şadlı. Ama küpler sport bilen şıgıllanını büyük ağır nerse edip kabul ete. Andılarga ibarı öz köngüllerine hoş gele turgan sport türün tabargağına kirek. Sport bitul yıgırıda, büyüde, hatta oran boyla batlauda. Мыннан 50 yıllar іліккіне Alp тауларында барлыққа келген спорт түрі қышқы кайтинг, яғни сноу кайтинг білен танышығалы. Ол бик актив өсі һәм қазір бик популяр. Бұл ғажап түгіл, шынки бұл өзіне көрі бик матур экстремаль спорт. Бұл ғадәти болмаған спорт түрі сізні де өзіне жәлі бетер деп ойлаймыз. Кайтинг болғаш ол қайтыққа бәйледірін деймі? Қышқы қайтық. Тау шаңғылары һәм сноубордны біз біләбіз, сноукайтингны ишткән юк иде әле. Қайдан ул килгән, ничек анарда йөрергә, безнең сюжетны карагыз, сез дә белерсез. Сноукайтинг кышкы спорт һәм актив ял түрі. Кайтта йөрер өчен бер шарт мөһим – җил булу. Җил канатларны хәрәкәткә китерә. Гадәттә карлы басуларда яисә боз өстендә чаңгы яки сноубордка басып йөриләр. Вот, катаемся мы в любом открытом месте, где Нинди ачык җирлек бар, шунда йөрергә була. Электр шилтәре, агачлар, биналар булмаска тиеш. Җил булса гына йөреп була. Бу җилкәнле спортның бер тармагы. Хәрәкәтләнү һава еланы кайт ярдәмендә башкарыла. Кайт ул синең шәхси кар чанан гына түгел, парапланда, кардан да йөртә, һавада да очырта. Җил генә чыксын.
считаю, что сноукайтинг это отличное... Сноуборд һәм тау шаңғыларына бер деген альтернатива дип саныйм. Беренчедән, шәһәрнең үзәгендә йөрибез. Юлга вакыт исраф итәсе юк. Икенчедән, сноукайтинг күпкә куркынычсызрак. Монда егылулар, имгәнүләр, бәрелешү була алмый. Өченчедән, йөрү җайланмалары тау спорты җайланмалары белән бер бәя. Кайтта йөреп карарга теләүчеләргә иң яхшысы кайт мәктәбенә бару. Анда кирәкле экипировка белән тәэмин итәләр. Инструкторлар йөрү техникасын аңлаталар һәм янәшә булалар. Шул рәвешле бик тиз кайтта йөрергә өйрәнерсез һәм иң әһәмиятлесе имин булырсыз. Обучаем мы сноукайтингу. Сноукайтингка без кешеләрне 8 яшьтән башлап өйрәтәбез. Иң олы укучыбызга 61 яшь. Куркыныч спорт төре түгел бу. Иң беренче чиратта кайт белән идарә итәргә өйрәнәбез. Куркынычсызлык кагыйдәләрен һәм җилне кайт эшенә дөрес кертергә өйрәтәбез. Беренче сәгатьтә әнә шуларны үзләштерәбез, аннары инде йөри башлыйбыз. Сноукайтинг безнең шәһәрдә дә үсә. Хәзер яшь буын вәкилләре безнең күбесе актив спортны сайлый. Монда алар табигать көчләре белән берләшәләр сыман. Җилне тотып, аның белән бергә баралар. Бу экстримда, саф һавада йөрү дә, фикердәшләрең белән очрашу да әле. Этот вид спорта в Казани и республике насчитывает порядка 200. Казанда якынча 200 кеше кайтта йөри. Алар арасында спортчылар да бар. Алар ярышларда катнашалар, урыннар алалар. Казанда сноукайтинг үсешенең беренче адымнарын ясый дип әйтсәм, дөрес булыр. Бер сезонга 30-40 кеше өйрәтәбез һәм алар бу спортка кереп китәләр, чөнки бу чыннан да шәп спорт төре. Сноукайтинг спорт кына түгел, ул күңел халәте, яшәү рәвеше һәм үзенчәлекле омтылыш теләкләр, фикерләү дә әле. Һәр якның ниндидер үзенчәлеге булмый калмый. Арча ягы исә элек-электән чана арба ясаучылары белән дан тоткан. Пышалым чаналары Казан артының бер бренды. Югары Пышалымның шакы-шыкы Пышалым дип халык кушкан атамасы да юкка түгел. Бу авылның ир балалары кулына кашык тотканчы башта шүкеш тотарга өйрәнә дип шаярталар. Иш Пышалым арасы деген жырғана да нитра. 2004 елда Татарстанның халық жыршысы Рүстәм Закиров Пышалым шаналары жыр фестивалін уйлап шығармаса, әлігі һөнәр шулай керексіз болып қалырда иде, мұғайын. Жырның шаналарға не қатнашы бар дейерсіз? Жыр Пышалым турында. Бәйге өзі дә шушында уза. Ничегінде шаналарсыз болсын? Пышалым шанасыла, жәйләр жетсе арбасын, шарлап үтсәң сизілмейді, үш Пышалым арасы. Жырларда жырланган Пышалым шаналарын биредә ясыйлар инде. Арча районының югары Пышалым авылында. Монда гомер-гомергә шана арба ясарга хирис булганнар. Әби бабайлар традициясеннән бөтенләй колак кагуыбыз ихтимал дип, җырчы Рөстәм Закиров Пышалым шаналары бәйгесен оештырган иде. Сюжетыбызның геройлары шана ясау осталары булып китүенә дә нәкъ менә шушы фестиваль гаепле була. Фестиваль өчен беренче шананы Рабил аби Галәветдинов ясый. Без әнә шул кичкенәдән әти шана арба ясагач, без шуның арасында уйнап үсеп, күреп, бөтен нәрсәне өйрәнеп калып, менә шушындай хезмәткә кирип киттек. Ул безгә күңелебезнең халәтенә якын нәрсәләр инде. Икенче елны бу эшкә туганы Рәдиф Нигъмәтуллин да кушыла. Үзем кичкенәрәк вакытта ук ясап карарга бер хыялда бар я. Ни өчен дигәндә, минем ике якта да мәрхүмнәр инде хәзер. Гатауллин Хөрмәтулла абый белән Гатауллин Сәгыйсан абыйлар икесе дә балтасталары, шаналар, арбалар ясыйлар инде. Аларга кызыгып карап торайым. Кичкенәдән кирип, аларның ничек эшләгәннәрен. Тора бара бу һөнәрне өченче туганнары Фаил Шәрәфиев та үзләштерә. Нәкъ менә аның остаханәсендә әлеге эш белән якынрак таныштык. Мин моның менә шул армиядан кайткач шөгыльләнә башладым инде. Башта армиядан кайтканнан соң лесхозда бер урман кисеп алдык, шул лесхозга кирип инде. Агач кискәндә бер имән агачы чыкты, шуны алып иіп қарысы келінді. Онан ана көршімінде мүдәріс абай бар ебіз, мұнан артықтан атырайын. Ол қам тоже мәрхум енді, ал тоже әтейлері арба шана ясадылар, өзері ясады ол.
Шундан сұрап, неше керек екен ол, сонда мен қалуын беріп шығарды олан. Бүге тұрған өзінің, сол табанды ие тұрған. Сонда мені ансыңына шулай есің әлі көрсетті дәгін, пішіруін, мәрхум әне, мені бабалан шулай пішірәйі деп, олар тәті yok şimdi. Qonzаны сізіне тізіп, бабайлан шулай бішмәтлер бұлан қаплап пішірәлер ян деп, мен шулай тіп пішіріп, бүгіп қарам да, мені шундан кіріп кеттім еме ясарға. Шаналарны ясаганда бір үк вакытны 10-шарны 20-шарны ясыйлар екен. Материалларын 1 ел алдан әзірләп куябыз. Бір күндә шәнелә торган эш түгел бу ди Радиф абый. Иң беренче булып шул табанны әзерләргә кирәк инде. Табанын башта ярасың, 1-2 атна тотасың, әзрәк пешә дип әйтегәндә, элеке борынгылар әйтмешли, агач пешәргә тиеш. Һәм инде шуннан парда, үзенең специаль урыны бар инде, шул бөгә торган парда бүгәм. Һәм ул шыбыклар белән менә шушылай эләктерелеп куела инде. Эләктереп куела. Үзе вакыты җиткәч, үзенең вакытын шуннан белеп була, өлгергәнен менә бу шыбыклар бушый. Һәм инде менә бу кире тагында бөгелебрәк кала. Буларга өстәп алгы һәм арткы терәкләр, арка терәгеш, канатлар, араталар һәм шананың төбе әзерләнә. Радиф Нигъмәтуллинның төп эше газ оешмасында. Моннан тыш югары Пшалым авылының имам хатибы да ул. Без аны нәкъ менә авылның мәчет янында очраттык. Сүз уңаеннан әлеге күз явын алырлык матур мәчетнең манарасын Равил абый Галәветдинов ясаган. Авылым дигән сүздән исем алган Пшалым. Үзебезнең исән вакытта шушы үзебезнең авылга шушындай матур мәчет манаралары эшли алсак ярар дигәник, менә Худайның амин дигән сәгатенә туры килеп, без шулай матур итеп шушы авылыбызның мәчетенә матур итеп манара эшләдек. Ул манаралар инде минем беренче манара гына түгел инде, менә хәзер әле быел тагын берне күрше авылга утыртып кайттым, 19нчы мәчет манарасы булды. Менә шундый алтын куллы осталары булган һөнәрле авыл ул, югары Пшалым. Манзара тапшыруы өчен Арча районыннан Лилия Гыйззатуллина, Андрей Мохов. Кунакханәгә рәхим итегез. Әлеге кунакның Пшалым чаналарына нинди катнашы бар икәнен бергәләп ачыкларбыз. Бездә музыка көллияте шәкерте Миләүшә Закирова кунакта. Миләүшә, сәлам. Исәнмесез? Шулай Созвездие йолдызлык лауреаты дип тә беләбез сине. Синең җиңүләр күп инде, төрле бәйгеләрдә катнашасың. Күз тимәсен. Ни өчен вокал? Моңа гаилә сәбәпчеме? Әлбәттә, минем әтием дә, әнием дә җырлыйлар. Абыем Айрат саксофонда уйный. Безнең гаиләбез гомумән музыкаль. Димәк, инде бу бала чактан ук син шуның белән үскәнгә күрә, үз юлыңда да шул юнәлештә дәвам итәргә булдың. Әйе. Син моның белән горурланасыңмы, гаиләң бөтенесе менә шундый иҗатта булуыгыз белән? Әллә инде менә шушы өлкәгә китәсе иде дигән юкмы? Яки арытамы ул бөтенегездә иҗатта булуы? Уйланганың юк әле бу турыда? Мин бик шатмын шундый гаиләдә туганыма, чөнки ул обычный гаилә түгел дип уйлыйм. Син һәр вакыт гастрольләргә йөрисең, ниндидер икенче тормышны күзәтә аласың. Чынлап та бер дә гади түгел, бик талантлы чыкканлы. Пшалым чаналарында шуганың бармы синең? Шуганым юк. Өлгермәдем. Өлгермәдең? Өлгермәдем, әйе. Бәлки бәләкәй чакта шудырганнардыр мине, ләкин мин хәтерләмим. Син хәтерләмисең. Авылга кайтып йөрисезме? Әйе. Biz инде яшерин батырын түгел, сир сандыгында ачсак була. Бездә кунакта Рөстәм Закиров белән Люция Мусинның бер туган кызы Миләүшә Закирова. Шуңа соравым иде, Пшалым чаналарында шуганың бармы дип. Җырларны сайлаганда гадәттә ничек үзең сайлыйсыңмы, әллә сиңа әтиң әни әйтә, менә кызым менә шу җырны җырлады дип? Әти каты торамы? Кызым, бу җырны җырлама юк. Монысы ярый. Юк, мин һәр вакыт үзем сайлыйм, үземә генә ошаса, мин җырны җырлый алам. Ләкин була шундый моментлар, ниндидер концертка, мәсәлән, ниндидер җырны җырларга кирәк була. Махсус өйрәнергә. Махсус өйрәнергә. Һәм ошаса да, шамаса да өйрәнергә кирәк инде шундый җырларны. Әле җыр шамаска да мөмкин бит, ансы да бар, әйе? Әйе. Манзара тапшырның сәхнәсендә җырчы гаиләдә, җырчылар гаиләсендә туып үскән өметле яшь җырчыбыз Миләүшә Закирова.
Мәдрүшкәләр кипкән, мәдрүшкәләр туган кырларымда тибрәлгән. Мәдрүшкәләр кипкән, мәдрүшкәләр туган кырларымда Сағынудан уйшаныланған үз қарашым сізге төбәлген. Әйтігіші миңа мәдрүшкәләр не әйтірге әніген тіләген. Әйтігіші миңа мәдрүшкәләр не әйтірге әніген тіләген. Мәдрүшкәләр мине уяталар, сискәнедереп гамьсез төннәрдә. Мәдрүшкәләр кебек кибәрсез, өзелсәгез туган җирләрдән. Мәдрүшкәләр кебек кибәрсез, өзелсәгез туган җирләрдән. Өзелсәгез туган җирләрдән. Фәрин, рәхмәт яусын Миләүшәгә. Шыннан да туган җирләрдән өзелмичә яшәргә насыйп булсын. Һәм мондый җырдан соң әлбәттә рәхәтләнеп, иреп китеп, мәтрүшкәле чәй эчәсе килә. Шуңа күрә тапшырды тегелләргә туры килер. Һәр барчагызга да исәнлек, саулык, йортыгызга тынычлык, муллык телибез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Миләүшә, рәхмәт.